Исәнмесез, эфирда душанбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакыйларга бай булды, алга таба карагыз. Әжмәкәй авылында шүплек ясаганнар урынга экологлар белән хәбәрчебез чыкты. Кайнар суны өзәләр 14 майдан Чаллыда опрессовка башлана. Җылылык челтәрләре предприятиесендә нинди ремонт эшләре планлаштырыла? Быел күренекле якташыбыз Миңлегәрәй Әхмәтшинның тууына 130 ел тула. Ни өчен Чаллы һәм Биклән авылы урамнарына аның исеме бирелгән? Римма Султанова белеште. Авыл җирлеге шүплектән башлана. Шундый зор белән Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына җир биләмәләре шунда булган чаллылылар шалтыратты. Аларның сүзләренә караганда, шүплек инде узган ел ук барлыкка килгән. Көннән-көн зурая ди шәһәрдәшләр. Урынга Ләйсән Ханова чыкты. Әжмәкәй авылына килеп кергән җирдә иң беренче шушы шүплек күзгә ташлана. Бирдә ни генә юк. Төзеш калдыклары да, көнкүреш шүпчары да, хәтта куркыныч саналган төркемешле лампалар да шушында ук аунап ята. Мансур Кашафетдинов Әжмәкәй авылында 2016 елны участок алган булган. Шул елдан бирле җыела бу шүплек дип сөйләде ул безгә. Неприятно. Былтыр берсе уттырып киткәннәргә пожар монда әйтсәме, жил буяка электросамы, и шул вакытта пожарнылар тиз килеп җиттеләр, сүндерделәр аны. Астагы урамнар белән менәләр, кайтып китү эшле, шунда бәрәләр дә калдыралар шүпне. Урынга безнең белән бергә чыккан экология идарәсе белгече Рөстәм Гараев әйтүенчә, шүплекне бетерү кирәклеге турында Әжмәкәй авылы җирлеге башлыгына белешмә кәгазе тапшырылган инде. Вакыты 10 майга кадәр. Срогы әле чыкмаган, шулай да экологлар шүплекнең һаман зурая баруын билгели. Свалка увеличивается, появились какие-то документы, несколько документов, накладных, проектов было изъято из свалки. Сейчас будем выяснять, как они здесь оказались, вызовем предприятие собственников данной документации, которым грозит административный штраф. Тиеш булмаган урында шүплек ясаган өчен гражданнарга 1000-нән 2000 сумга кадәр штраф каралган. Вазифаи затларга аның суммасы 250 мең сумга кадәр җитәргә мөмкин. Хокук бузулар турындагы хәбәрләрне шәһәрдәшләр экраннарда күрсәтелгән телефон номеры яки электрон почта аша хәбәр итә ала. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. 14 майдан шәһәрдә опрессовка старт ала. Җылылык торбаларын сынау яңа шәһәрдә 4, иске өлештә 2 этапка бүлеп башкарылачак. Энергетиклар опрессовканы ягу сезоны төгәлләнгәч башлап җибәргән ниятлиләр. Һәр этапта да эшләрне 2 атнадан да артыкка сузмаска ышандыралар. Бу хакта Чаллы җылылык челтәрләре предприятиесендә узган матбугат конференциясендә сүз булды. Хезмәткәрләр язгы җәйге сезонда тагын нинди масштаблы эшләр планлаштыра. Бу хакта Ләйсән Ханова сюжеты. Чаллы җылылык челтәрләре предприятиесендә ремонт эшләрен быел февральдән ук башлап җибәргәннәр. Бу көнгәчә 2 чакрымга якын торбаларны алыштырырга да өлгергәннәр. Тагын бер масштаблы һәм кирәкле эшебез йортларда транзит җылылык челтәрләрен яңарту ди предприятие директоры Айрат Зайнуллин. Алар 70%-ка тузган. Кайбер теплотрасларны үткәргәннәр безнең йортларның подвалларыннан һәм китә инде ул икенче йортларга, садикларга, мәктәпләргә һәм шушындый йортлар 140. Бу теплотрассаларның озынлыгы 26 чакрым. Бүгенге көндә алар бик иске хәлдә. Быел яңа отопительный сезонга тикле безгә менә шушы 140 йортта транзитный теплотрассаларны алмаштырырга кирәк. Масштаблы эшләр барышында беренче карашка гади күренгән, ләкин шәһәрдәшләрнең яшәеше өчен шулай ук мөһим булган башка мәсьәләләрне дә күз уңыннан ычкындырмаска тиешләр. Әйтик, предприятие торбалар алыштырганнан соң 38 урында җир эшләрен төгәлләмәгән иде. Кыш көн инде благоустройство булмай, парабалчы кирте булмай, ширеместер булмай. Шуңа күрә безнең ордерлар озынайтылган 1 майга тикле. Бу 38 ордерның 19-ын һәр бүгенге көндә эшләдек. Калган эшләрне без инде уйлыйбыз 1 майга, 9 майга бетерергә. Матбугат конференциясендә бурычлар турында да сүз булды. Бүгенгә идарә оешмаларының кулланылган җылылык өчен бурычы 160 миллион сумнан да артып китә. Кара исемлектә Ремжилстрой, Комсомол идарә итү компанияләре, Сөембикә һәм Союз ширкәтләре, Жилкомсервис оешмасы. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда 250-гә якын урам һәм проспект исәпләнә. Аларның исемнәрен нәрсә турында сөйлим? Бүген сүз Әхмәтшин урамы турында. Ул кеше кем? Без әлеге сорауны шул тирәдә яшәүче кешеләргә бирдек. Җаваплар төрле булды. Төзүче, галим, җырчы. Чынлыкта исә Миңнегәрәй Әхмәтшин күренекле революционер һәм зур дәүләт эшлеклесе булган. Безнең якташыбыз элекеге Чаллы, хәзерге Тукай районы Биклән авылы кешесе. Быел аның тууына 130 ел. Бу шәхес Чаллы тарихында нинди эз калдырган, аны туган төбәгендә беләләрме? Хәбәрчебез Римма Султанова репортажы.
Күренекле якташыбыз исемендәге урам Халыклар дуслыгы проспекты белән Академик Королев урамнарын тоташтыра. Бу яңа шәһәрнең 58-59 комплекслары. Һәрбер йортка исем язылган. Әхмәтшин урамы аның туган авылы Бикләндә дә бар. Якташлары күренекле революционерны картлар сөйләү буенча бераз белә. Элек мәктәпнең пионер дружинасы Миннегәрәй Әхмәтшин исемен йөрткән. Рәсеме, портреты, кем булган икәнне бөтенсе эленеп тора иде, шундый пишмак бар иде мәктәптә. Музейда Миннегәрәй Әхмәтшинга багышланган дәрес бара. Укучылар якташларның тормыш, хезмәт юлы белән танышалар. Ул авылыннан яшьли бәхет эзләп чыгып киткән. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашып, үзенең иленә тугрыклы булуын күрсәтә. Батыр һәм кыю солдат итеп таныта. Сугыш кырларында күрсәткән батырлыклары өчен ул заманнарда иң югары бүләк Георгий кресты белән бүләкләнә. Аннары революция, гражданнар сугышы. Әхмәтшин туган ягына 1918 елда чыныккан көрәшче булып әйләнеп кайта. Минзәлә Язының хәрби революцион комитетын оештыра. Яшь Татарстан Совет Республикасының эчке эшләр комиссары итеп билгеләнә. Чаллыда большевиклар партиясын җитәкли. Аннары Казанга күчеп җаваплы вазифалар башкара. Әмма 37 елда репрессия галәге аны атып үтерәләр. 2 баласы кала. Бар аның улы Азат. Аның репрессиядан соң хатыны Минҗихан апа Челябинский өлкәсенә җибәрелә торырга һәм Азатның интернет челтәрләреннән таптык, Азатның әнисенә язган бик җылы эчтәлекле хатлары бар. Мәктәптә күренекле якташларыбыз дигән проект эшли. Алга таба укучылар һәм укытучылар Әхмәтшинның нәсел дәвамчыларын табарга телиләр. Мин Әхмәтшин урамында яшим. Мин элек Миннегәрәй Әхмәтшин турында бер әйбер дә белмәгәнем. Хәзер аңладым, ул зур революционер булган, Бикләннең исемен данлаган. Бикләнлеләр Миннегәрәй Әхмәтшин урамына истәлек тактасы куярга да исәп тоталар. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Чаллының Ярангөл вокаль ансамблена 20 ел тулды. Аның оештыручысы һәм алыштыргысыз җитәкчесе Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Әнәс Фәйрушин. Ярангөл шәһәрдә генә түгел, республикада танылган иҗат коллективы. Музыкаль мозаика, маэстро кебек дәрәҗәле конкурслар лауреаты. Юбилей концерты КамАЗ мәдәният сараенда узды. Залда аншлаг иде. Ярты сәгатьтән залга тамашачы киләчәк. Кызлар 20 ел халык алдында, әмма барыбер дулкынланалар. Коллектив шәһәр музыка мәктәпләре укытучыларыннан тора. Кайберләр ансамбльгә беренче елларыннан ук йөри. Атнага 2 тапкыр җыелабыз. Бик күңелле үтә репетицияләр. 20 елда инде чынлап дуслар, туганнар кебек бер-беребезне бик якын итәбез. Ансамбльнең үз юнәлеше бар. Алар халык җырларын, композиторлар әсәрләрен башкаралар. Төп максатлары җырны халыкка дөрес итеп җиткерү, аның матурлыгын тойдыру, күңелләргә салып кую. Халык җырларын шул кадәр ботарлап җырлаучылар бар. Хәтта исеме шушы халык җыры, җырлый башлагач бу нәрсә микән соң дип аптырап каласың. Менә шундый нәрсәләр булмасын өчен без инде бу ансамбль белән күрсәтергә телибез. Оригиналда, төп нөсхәдә халык җырлары ничек яңгырарга тиешләр. Менә шулай булырга тиеш. Халык җырын бозырга кирәк түгел. Яран ул татар халкының иң яраткан гөле. Тәнгә җанга шифа бирә. Ансамбльнең исемен Әнәс Фәйрушин үзе уйлап тапкан. Ул бездә музыка карата мәхәббәт тудырды. Шуңа без кызлар белән бер дә килә алмыйча түзә алмыйбыз. Репетицияларга җыелабыз, концертлар куябыз һәм җырларга бик нык яратабыз. Юбилей концерты зур уңыш белән узды. Тамашачы һәрбер җырны алкышларга күмде. Коллективны шәһәр мәдәният идарәсенең рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Чәчәкләр дә күп булды. Бер тамашачы хәтта Ярангөл дә бүләк итте. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге амнашлар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Мечтаете о собственном доме в Сосновом Бору на берегу Камы? Земельные участки с коммуникациями в Тарловке. Каждому покупателю в апреле проект дома в подарок. Беспроцентная рассрочка от застройщика. Приглашаем на выставку-ярмарку «Зеленые недели. Садовод Закамья» с 24 по 30 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Пап, что с тобой?
Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник запись по телефону 78 03 03.